Алдагы котлау сәламебез Пенза шәһәренә оша. Бүген 28 май көнне үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен гүзәл хатын-кыз Шаипова Динара Алиевна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап аңа җылы теләкләрен кайнанасы Адилә, кайнатасы Ярылла, канигәче Гөлнара гаиләсе белән җиткерәләр. Безнең өйгә килен булып төшкән татлы балабыз Динара 1992 елның 28 маенда Пенза өлкәсе Евлашево бистәсендә якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап ул парикмахер һөнәрен үзләштерә. Хезмәт юлын үз һөнәре буенча башлап, бүгенге көнгә кадәр матур эшләп килә. Үз юлында улыбыз Рәшитне очратып, алар күркәм гаиләләрен кордылар. Уллары Салаватны үстереп, бергәләп, матур гына, тату гына яшәп киләләр. Салаватыбызга да инде июль айында Алла теләсә 5 яшь тулачак. Акыллы, тырыш оныгыбыз әти-әнисен хәтерләтеп, аларның бары яхшы сыйфатларын гына үзенә алып, безне шатландырып, үсеп килә. Тәүфиге белән алда да үссен иде куянчыгыбыз. Динарабыз беренче көннән үк безгә бары хөрмәт һәм мәрхәмәт белән генә карады. Гелдә матур аралашып яшәп килүебезгә без бик шат. Һәр вакыт аларны кунакка көтеп калабыз. Уңган куллы киленебез килгәч тә гел ярдәм итәргә ашыга. Олы йөрәкле, киң күңелле үз кызыбыз сыман булган якын кешебезнең бүген бик матур юбилее. Яшьлекнең дөрләп янган мәрендә килгән гүзәл гомер бәйрәме. Нинди теләкләр теләйексең сиңа бүген, Динарабыз? Улыбыз бәхетле булгач, без икеләтә бәхетле. Шуңа да сезгә иң беренчедән озын, парлы гомерләр телибез. Арагызга шит ят кеше сүзе, кеше күзе кертмичә, гел бер-берегезне яратып, парлы канат кагып яшәгез. Без сезне бик яратып хөрмәт итәбез. Динарабыз гаилә учагын, туганлык җепләрен саклаучы. Ул тырыш, булдыклы. Аның белмәгән, кулыннан килмәгән эше дә юктыр мөгаен. Бик кунакчыл да әле өстәвенә. Нәселебезнең күп санлы кешеләрен, якын һәм ярак туганнарны да яратып каршылый. Кояштай якты йөзле, ак, изге күңелле ул. Яратабыз, җан атабыз. Матур юбилеең белән котлап, мең изге теләкләребез сиңа, Динарабыз. Бүгенге көн шундый матур, киленем син туганга. Безнең янда кояш кебек үзең балкып торганга. Улым белән мәхәббәтле, тату дөнья итәсез. Улыңа матур әни булып гомер бүләк иткәнсез. Олы рәхмәт килен сиңа, безне хөрмәт иткәнгә. Һәр очракта бәйрәмнәрдә бүләкләрен биргәндә. Бәйләмеңдә бәйләгәндә күз салырмын кулыңа. Гел шәшкәләр генә үссен синең тормыш юлыңа. Улым белән җитәкләшеп парлы гомер итегез. Балалар изгелегендә картыкларга җитегез. Кабул ит туган көнеңдә безнең ихлас теләкне. Изге теләкләргә кушап тапшырабыз бүләкне. Хөрмәтле Динара, без дә бар изге теләкләргә кушылып, матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алайда. Kirdim ki beyteke Күңелемә ықшаған бірні юк Жүрім булсын әйдә бүләккә Алтын көмешләрдә кирәк түгел Барысы да дөнья мөлкәте Жүрім қалсын күңелеңә ятып Искә
daim bəxtlərdə şadlıqlarla nasibinir Güller üstün jırlarla kürmelib Məhəbbəti bizi gətirinir Yaşamaq olur daim bəxtlərdə şadlıqlarla Başmınarım İkisinin eşimine aldım Xudayımdan bəxtlər sıradım Seyin nazlarını kiyə saldım Tuğan etenini kurtulap jırıymam Başışımda yansın kıyaşım Fəriştələr She'll let it